Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Хыжум бәясе нинди? Армиядә 1 ел хезмәт урынына егеткә 1 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынышы яный. Суд нинди нәтиҗәгә килде? Уртак максат, кырда иң җаваплы чор, хуҗалыклар мул уңыш көтә. Игенчеләр зур күләмле эшне ничек ярып чыгарга ниятли? Шагыйрь нәселе Татарстанда, Бөгелмә районында Муса Җәлилнең кызы һәм оныклары белән очрашу узды. Әлмәт урамнарында яңа тукталыш павильоннары барлыкка килә. Алар нефть сиртмәсенә ошатып ясалган. Мондый тукталышларның беренче үрнәкләре 2020 елда куелган иде. Аларның концепциясен шәһәрнең баш архитекторы Антон Севастьянов эшләгән. 2022 елда исә конструкцияләрне яңаларына алыштыру эшен дәвам иттеләр. Беренче яңа павильон мәшгульлек үзәге тукталышында барлыкка килде. Гомумән шәһәр буенча алар саны 14-кә җитәчәк. Һәр павильонны яктырту, мәгълүмат һәм яктылык таблолары белән җиһазландырачаклар. Оз хәрәкәтләнүче төркемнәр өчен пандуслар барлыкка киләчәк. Тукталышлар төзелеше Татнефть ярдәме белән алып барыла. Аларны урнаштыру өчен 27 миллион сум акча бүленгән. Эшләрне август ахырына тәмамларга планлаштыралар. Бу темага без кабат әйләнеп кайтырбыз, яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Хукук сакчысы таләбенә кызу реакция әлмәтлене хөкем ителүчеләр эскәмиясенә китерә. Шәһәр судында хакимият вәкиленә карата көч куллану турындагы мәддә буенча эш каралды. Эш материалларыннан күренгәнчә хөкем ителүче полиция хезмәткәренә кимендә 3 тапкыр суккан. Мондый җинаять өчен ул 5 елга ирегеннән мәхрүм калырга мөмкин. Җинаять тарихы җәйнең бер иртәсендә сәгать 3 белән 4 арасында теркәлгән. Хөкем ителүче ул чакта армиягә китәргә әзерләнгән, якыннары аңа купшы озатулар оештырган. Хәрби комиссариат тирәсенә егетне күтәреп кертәләр. Эш материалыннан күренгәнчә, егет шау-шу куптарган һәм үзен тәртипсез тоткан. Полиция хезмәткәрләре яшьләргә кисәтү ясый. Тантана сәбәпчесенә бу ошамый һәм егет йодрык белән җавап биргә була. Хөкем итүченең гамәлләрен закон хакимият вәкиленә карата көч куллану дип аңлатам. Җинаять урта авырлыктагы категориясенә керә. Гаеплегә 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынышы яный. Хөкем итүче үз гаебен тулысынча таныды һәм үкенүен белдерде. Суд тикшерүе тәмамлангач фикер алышулар башланды. Дәүләт гаепләүчесе судтан гаепләнүченең исерек булуын авыр хәл буларак тануны сорады. Яклаучы як исә йомшартучы шартларга үкенүгә, гаепне тулысынча тануга игътибар итәргә кушты. Барлык шартларны да исәпкә алып, суд хөкем ителүчегә 2 елга сынау срогы белән шартлы рәвештә 1 ел җәза билгеләде. 300-гә якын әлмәтле мошенниклар кармагына эләккән. Бу 2022 елның беренче яртылыгы статистикасы. Үз гамәлләре белән кыргылдарлар китергән зыян күләме миллионлаган сумнар белән исәпләнә. Җинаятьчеләр халыкны күбесенчә сезнең акчаларыгыз куркыныч астында һәм сезнең туганныгыз бәләгә юлыкты дип куркыта. Схемалар шулык саннары гына төрле. Узган ел ярты ел эчендә Әлмәт районында 186 мошенниклык очрагы теркәлгән. 1 ел эчендәге нәтиҗәләр 2022-нең ахырына якынлашканда билгеле булачак. Әмма полиция хезмәткәрләре әлеге күрсәткеч якынча 2 тапкырга артачак дип фаразлый. Ел саен мошенниклык мәддәсе буенча кузгатылган эшләр саны 500-дән артып китә. Зәй районы кырларында рекордлы уңыш уралар. Хуҗалыкларның берсендә бодайны контроль суктырып алу 1 гектардан 60 центнер тәшкил итә. Адилә Борханова игенчеләр эше белән танышып кайтты. Зәй басу кырларында иртәнге сәгатьләрдән алып төнгә кадәр комбайннар гөрелтесе тынмый. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Барлык хуҗалыкларда да урып җыю эшләре тулы көченә бара. Зәй агро фирмасының ялкын бүлекчәсендә көзге бодай суктыру белән мәшгульләр. 3 бригада оешкан. Комбайндар 2 бригада 5 комбайн, 1 бригадада 4 комбайн. 3 бригада көзге будай сугабыз. Бу шипкәдә, алгада, ялкында. Урожай бәт. Бер басудан 73 центнерга кадәр чыкты. Менә бу басуда суга башладык. Контрольный обмолот 60 центнер гектарыннан. 180 гектар майдан биләүче көзге будай басуында 4 комбайн эшли. Контроль суктырып карау гектарыннан 60 центнер уңыш күрсәткән. Бөртеклеләрнең дымлылыгы нормага туры килә. Шуңа күрә комбайннарда җиңел бара, хәтта эшләгәннәренә күздә иярми. Уңыш мул булгач, комбайн бункеры да тиз тула. КАМАЗ машиналары суктырылган икмәкне Зәй элеваторына илтә. Комбайнчыларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Зәй агро фирмасы механизаторы Марат Лукманов 4-нче сезон комбайн штурвалы артында. Погода әйбәт тора, машиналар җитәрлек. Комбайннар ватылмыйча эшлиләр. Мондый темп белән барса ала берса
урок җыеп алабыз. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 11%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 51 центнер тәшкил итә. Икмәк булса җирдә була ди халык. Машина йөртүчеләрнең, комбайнчыларның максатлары уртак. Иң мөһиме уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Бөртекләрнең мул уңышы Азнакай районында да күзәтелә. Беренче икмәк төялгән алтын олауны тантаналы рәвештә озату районда күркәм традициягә әверелде. Бүгенге көндә районда 5000 тоннадан артык ашлык суктырылган. Уртача уңыш 52 центнердан артык тәшкил итә. Бар менә басулар 82 центнерлы басуларыбыз. Бу инде безнең агрофирма Азнакай, Агросилада, Сәпәй басуында 70 центнерлы басуларыбыз да бар, 60 центнерлы басуларыбыз да бар. Но бүтән үстерелгән ипине җыеп алырга кирәк. Аның өчен инде менә көне-төне эшләргә, дөрес иттереп оештырырга эшне, комбайннарыбыз ватылмасыны, шушы машиналарыбыз җитсене, зянатукта эшне оештырырга кирәк. Шулай ук Азнакай районы башлыгы алтын олауны озата килүчеләргә бүләкләр тапшырды. Халыкка исә бушлай хуш исе бөркеп торган кайнар икмәк тараттылар. Җыелган ашлык Ютазы элеваторына юл алды. Баулы районының Татар Кандызы авылы мәктәбендә масштаблы төзекләндерү эшләре алып барыла. Яңа уку елына мәктәп 60 укучысын яңарып каршы алачак. Индира Сайфуллина капиталь ремонт барышын күреп кайтты. Татар Кандызының 2 катлы мәктәп бинасы моннан 40 ел элек төзеп кулланылышка тапшырылган. Бүгенге көндә анда 60 укучы бала белем ала. Безнең мәктәп 1984 елда төзелде. Һәм әле шуннан бирле безнең мәктәптә капиталь ремонт булганы юк иде. 3 ел элек әлбәттә безнең түбәне алыштырдылар. Бүгенге көндә мәктәптә 60 бала белем ала һәм балалар бакчасына 6 бала йөри. Татар Кандызы авылы мәктәбендә ремонт көтеп алынган, агач тәрәзәләр пластикка алыштырылган, 4 кабинет тулысынча яңартыла. Мәктәп яңартуга авылдаш иганәчеләрнең дә ярдәме тияде җитәкче. Бер кабинетка ремонт шулай ясалган. Быелгы елны без Татнефтьнең Хәйрия фонды грантына ия булдык, конкурста катнаштык һәм шунда җиңеп чыктык. 7 миллион грант белән бүләкләнде. Бүген шул грант нигезендә безнең 4 бүлмәдә химия, физика, биология һәм информатика кабинетларында тулысы белән капиталь ремонт башкарыла. Менә инде хәзерге көндә безнең тәрәзәләр, ишекләр алыштырдылар. Менә плитка җәйләр һәм инде стеналарны эшләп бетерделәр. Туай белән алганда әйткәндә эшнең бер 60% бетте инде. Әлегә мәктәп бинасында төзүчеләрнең кадак чүкеш һәм агач кискән тавышлары гына ишетелә. Тиздән яңартылган мәктәп яңа сулыш белән укучыларның шатлыклы авазларына күмелер. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Соңгы ел ярым эчендә генә дә 22 авария. Лениногорскиларга Степная урамы шундый сыйфаты белән таныш. 15 августтан проблемалы участок Бөҗрадан урамга чыгу юлын ябачаклар. Мондый чара юл транспорт һәлакәтләренең санын киметергә ярдәм итәрме, вакыт күрсәтергә тиеш. Киру юлын ябу тәҗрибәи характерда булачак. Белгечләр моның Бөҗра буенча хәрәкәткә ничек йогынты ясавын, аварияләрнең кимү-кимүмәвен тикшерәчәк. Күптән түгел генә биредә авария теркәлгән, бер машина әйләнгән, нәтиҗәдә зыян күрүчеләр дә бар. Лениногорск ЮХТИ хезмәткәрләре әйтүенчә, Бөҗрада транспорт чарасын йөртүченең кая борылырга ниятләвен аңлау кыен. Ябылуга әзерләнә торган участокта даими ватык бордюрлар, пыяла кисәкләре очрый. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Бөҗрадан кирү юлын гына ябалар, чыгу урыны калачак. Урынны ябу турындагы мәсьәлә юл хәрәкәте иминлеге комиссиясендә күтәрелде. Сорау көчле фикер алышу уятты. Юлны япмыйча проблеманы хәл итәргә тырышсалар да, башка юллар табылмады. Комиссия бер тавыштан машина йөртүчеләр һәм пассажирларның тормышын саклап калу өчен Степная урамына кирү юлын ябу өчен тавыш бирде. Бөгелмә районына Муса Җәлилнең кызы Чулпан Җәлилова килде. Шагыйрь аңа бик күп шигырьләрен багышлаган. Очрашуны Карабаш туган якны өйрәнүче журналист Фазыл Валиәхметов һәм Казан музей хезмәткәрләре оештырды. Карабаш шагыйрьнең көрәштәше Гарәф Фәхретдиннең туган ягы. Сугыштан соң ул Муса Җәлилнең әсирлектә яшерен каршылык төркемендәге эшчәнлеге турында китап язган. Әлмә драма театры әлеге әсәр буенча спектакль сәхнәләштергән. Ул Карабаш мәдәният йорты сәхнәсендә Җәлилнең кызы килгән көнендә күрсәтелде. Әминә һәм Муса Җәлилованың гаиләсе, кызлары Чулпан Муса кызым, оныклары Татьяна Малышева һәм ике оныклары Михаил һәм Лиза хәзер Мәскәүдә яши һәм эшлиләр. Чулпан Җәлилованың сәфәре Карабашның
метро Җәлилчеләр һәйкәле янында башландым. Ханым һәйкәлгә чәчкәләр салдым. Шулай ук бөек шагыйрьнең кызы биредә имән үсентеләр утыртты. Бистә урамнары буйлап йөреп чыктым. Кунак белән очрашуга җирле халык та килгән иде. Мәдәният йорты сәхнәсендә исә шагыйрьнең шигырьләре яңгырады. Муса Җәлилнең оныкчыгы Елизавета скрипкада Рөстәм Яхинның әсәрен башкарды. Очрашуда катнашучылар өчен Чулпан Җәлилованың легендар әтисенең авыр язмышы турында истәлекләрен һәм хикәяләр сөйләве иң кызыклы мизгелләр булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат эш ашканга кадәр исәнмин булыгыз.